Нәбире Гыймаддинова. Алан уртасында ялгыз йорт. Беренче бүлек. Исәнме? Минем сиңа гади генә әйтеп син дип эндәшәсем килә, дип башлана иде хат. Жаббаров аны алга таба укыргамы, юкмы дигәндәй шакы-шыкы басып утырган машинисткага карады. Язалармы, Әнәс? Диде Мәликә ханым. Язалар, дип мыгырданды Жаббаров. Шыдар хәл юк. Иң күп хат сиңа килә. Хатын кыз хыялы өчен генә тугансыңдыр син, билләһи. Жаббаров теләр-теләмәс кенә тагын хатка текәлде. Сез дисәм, ерагайырсың да меңләгән кешеләр арасында буталып калырсың кебек. Ачуланма, шуңа син дип дәшәм. Инде ничә көннәр буе аяк тавышыңны, сөйләшүеңне ишетәм. Хәтта дивар аша сулышыңны тоям кебек. Каршыңа атылып чыгарга кыдрәтем генә җитми. Тыңла, бу минем булачак дөньямнан, берәүнең яшьлектәге якты төненнән алып кәгазьгә күчерелгән бәхете. Сиремне түкмә, җыйда күңелеңә салып куй. Мин моңа ышанырга тиеш. Төз нарат сыман эш ир-егет кояш байып барганда алтына ярында шалаш кыра. Дәвәнием моны миңа үзенчә аңлата. Алар ди, Ходай дәүләтеннән урлап сүрәт ясый. Якын барма, берәр әйберләрен җуярлар да сиңа сылтарлар ди. Җитмәсә кичләрен капка төбенә җыелган бала-чага ахыр заман җиткәндә адәм җаннарының сүрәтләргә иңеп калуы турында куркыныч сүзләр сөйли. Шуларны уйлап, күз алдымда пәри сүрәтләре биешсә дә, күңелем алтына ярына тартыла. Бер көнне мине мәктәпкә чакырдылар. Багалмам, истәлек өчен уку алдынгыларының портретларын ясатабыз, диде пионер-вожатый. Исемлектә син дә бар. Тик зинһар өчен шаярышмагыз анда, рәссам абыйларыгызның кушканын төгәл үтәгез. Ярар, апа. Дәвәниемнең иркетүләре җилгә аша. Мин батырайып пионер бүлмәсенең ишеген ачып керәм. Кер, сеңлем, уялма, дие абыйның берсе, һәм мине үз янына чакыра. Исемең ничек? Озын парталарга таратып салынган төрле төстәге буяуларга карауга мин исемемне онытам. Исемсез икән, дип көлешә икәве. Сабыйны уялтмагыз инде, урамга чыгыгыз, дип куалый аларны рәссам абый. Утыр, үскәнем, кулыңны тезләреңә куй, арысаң әйтерсең. Ишек ярыгыннан вожатый апа миңа бармак яный. Тыңла, янәсе. Тыңламаган кая ул? Кирфегемне селкетергә куркып урындыгыма сеңдем. Әбиләр сөйләгәнчә, җаным әкрен генә гәүдәмнән аерыла. Тик ул ак кәгазьгә түгел, рәссам абыйның якты күзләренә сеңә бара иде. Бүгенге көнгә тиклем мин аның күзләрендә сакланамдыр төсле. Көннең калган өлешен җиргә акбур белән рәсем ясап уздырдым. Ә күңел һаман теге абыйны эзләде. Ни булса шул булыр, елганы йөзеп аръякка чыгарга кирәк. Ул чакта нинди көч, нинди рух мине бу хәтле кыюландырып җибәргәндер инде. Чөнки мин чирләшкә кызчык, елның елында авырып түшәккә егыла һәм мең дәва белән генә аякка баса идем. Өс башымнан чапыр-чыпыр су аккан хәлдә кымлы ярга бассам, бедерә таллар артыннан берәү кычкыра. Кем ул? Мин? Җавабым сорау бирүчегә бөтенләй ишетелми. Ут сыман кызышкан иреннәремдә генә сыланып кала. Кем ул диләр? Тавыш бу юлы кискен яңгырый. Юкса ботыңнан ләктереп, тыелып кына ниндидер хатын-кыз көлә. Шу, безнең вожатый көлүе. Җүләрем, бу вакытта кем йөрсен ди? Әйдә кыйынабыз. Талларны аралап, ике җан суга сикерә. Ай нурында кыйынып, икәү бәхеттән исерә. Икәү. Мин акылдан язгандай аларның кыланышын күзәтәм. Көнчелектән йөрәгем шартларга җитешә. Шушында алтынай кычагында тәгәрәп үләсем килә. Иртәгесен хыянәтче рәссам абыйга юри киреләнәм. Башымны борам, чәчемне туздырам. Ул мин тыңлаусызга сәерсенеп карый, ләкин ачулана белми, ягымлы елмая гына. Яле, матур гына утыр, сеңлем. 3 көн, 3 төн аңлайышсыз буталчык сәгать минутлар кичердем мин.
Кулыма тоттырган әзер портретым да юатмый иде. Рәссамнарның биштәрләрен асып станциягә табан китеп баруын күргәч, тыным кысылып артларыннан йөгердем. Алар китә иде. Миңа күңелсез буш көннәр калдырып, кайсы тарафларга, нинди илләргә җыенган икән алар. Минем өчен бу сер иде. Моны белсә, вожатый апа гына белгәндер. Елаудан күз кабакларым шешенгән хәлдә мин аны мәктәп янында очраттым. Теге киштәге су кыйнуларын инде гафу итсәм дә, салкын гына исәнләшеп уздым. Ул бит минем беренче көндәшем иде. Жаббаров хатта сөйләнгән вакыйгалар белән үзе арасында бәйләнеш тапмагач, семсере кыелып укудан туктады. Хәзер юкны бушка аударып, кәгазь әрәм итүче автор гына кызыксындыра иде аны. Асылова фамилияле кыз күптән эшлиме? Кем булып? Дип сорады ул Мәликә ханымнан. Теге караңгы чыланда кемнеңдер киндерләре онытылып ята имеш, музейга тапшырылмыйча. Шунда нәрсәдер эзләнә. Таҗи Галиевич ияртеп килгән. Сәнгать белгечеме, студентмы, тәгаен белмим. Хат иясе сулышының ишетерлек җирдә генә эшләп ята икән. Хатларын почтадан сала үзе, дип уйлады Жаббаров. Чыланда кемнеңдер казынуы кәефен кырса да, атна 10 көннән үзенең иҗат күргәзмәсе ачылачагы исенә төшеп, күңеле тынычланды. Пуштәк, диде ул көлеп. Аныңча бийек максатлар белән янып киеп яшәүче Әнәс Жаббаров каршында 3 тиенлек хатлар язучы Асылова бер мескен генә иде. Нимә хаҗәт соң ул чылан актару, дип сүзгә кушылды секретарь ханым. Мирас, мирас диешеп авыз сулары кырый инде. Мин чыланны әйтмим, Мәликә ханым, үземнең уйларны барлыйм. Алайса мин әйттем, син ишетмәдең, Жаббаров. Анысы без ишетмәскә бик әйбәт күнегеп киләбез. Нимә? Кызы шибәрме? Кирип кара инде, Әнәс. Өйләнергә кыз да эзлисең бугай. Жаббаров Мәликә ханымның сүзен ишетмәгәнгә салышып коридорга чыкты. Чылан ишеге бикле түгел иде. Кирергәме, кирмәскәме, әллә үз дәрәҗәңне белеп кенә кире борылыргамы? Туш кесәсенә бөгәрләп салган хат та тыңгы бирми укып бетергәнне көтә. Тукта, беренче хат алуы түгел ләбаса. Заманында таныш түгел бер ханым, сине гомерем буе ирем итеп яшәдем. Пешергән ашларым, кайнаткан чәем гел синең өчен иде. Хат ризыгымнан авыз итәргә кил дип язып җибәргән иде. Хәзер ни өчендер Жаббаровны язманың азаккы өлеше кызыксындыра башлады. Дәвәниемә портрет ошамый. Ул аны юк итү ягын гына карый иде. Мин авырып саташып ятканда, рәсемне кычагымнан кайырып алган да, дөрләп янган учакка ташлаган. Ярый дәвәтием сизгер була. Янарга өлгергәнче тартып ала да, читләре күмерләнгән кадерле истәлегемне үземә суза. Шунда гына мин портретым артындагы язуны күрдем. Анда вак хәрефләр белән җәй, алтынай яры, Жаббаров дип сырланган иде. Юкәдә икән шикләвек. Син, кызый, ялгышмыйсыңмы соң? Дөньяда Жаббаровлар азмыни? Кемгә килеп бәйләнмә шул Жаббаров дигәндәй. Хәтерләмим алтынайыңны һәм син кызчыкны, дип уйлады Әнәс гаҗәпләнеп. Бу исемне мин инде оныта алмадым. Син хыял тудырганнан да биегрәк шәхес идең. Сиңа тиңләшергә омтылып, үземчә, гел үземчә айрым дөнья төзедем. Икебезне генә сыйдырачак дөнья иде ул. Чөнки гади кешеләр яшәеше белән минем, синең яшәеш бер була алмый. Без икебез бүтәннәрдән бер башка югары торып яшәмәсәк, кылган гамәлебез, тудырган әсәрләребез гавамның аяк астында калып изелер иде. Әйе, изелер иде, Әнәс. Сыкландырмаган яки нәфрәтләндермәгән, үсендермәгән яки тетрәндермәгән һәр әйберне халык ваемсыз гына таптап китә. Моңа без үзебез, безнең түбән зәвыклы картиналарыбыз гаепле була. Мин төзегән дөньяда син дә бар идең, дидем. Тик дөрес аңла. Мин аның һавасын, күген, кояшын, тормышның ширкандыргыч ваклыкларыннан, ялагайлыктан, дан шөһрәткә омтылудан һәм дә мескенлектән азат булсаң гына синең белән бүлешә алам. Дан кылына әверелеп яшәгән рәссамнар бездә очрый әле. Син дә шуларга кызыксынмыйсыңмы? Күккә йолдыз төсле атыласы иде дип, син дә ашкынмыйсыңмы?
Күрегез дигәндәй, җиһанны сискәндереп, йылдыз матур атыла, һәркемне уйландырып, сокландырып ала. Әмма атылгач та, үзеңнең кара күмер төсендәге хәлеңне күрергә көчең җитәрме? Шәт, ни әйтергә теләвемне аңлыйсыңдыр. Күргәзмә оештырып, премия ягын кайгырту, бакчаңа утырткан алмаларның өлгерүен дә көтмичә, яшел килеш җыеп алу белән бер. Күп картиналарың әше алма төсле, йөзне чыттыра. Комиссия әгъзалары арасында мин иң бәләкәе, шулай да сине коткарасым килә. Тукта, Әнәс, ашыкма, Әнәс. Җаббаров җан ачуы белән килеп ишекне тартты. Ни хакың бар мине өйрәтергә дип кычкырмакчы иде. Ул моңа инде әзер иде, ләкин бу юлы уен өздереп әйтергә күнеккән теле нигәдер кирмәкләнде. Тузанлы төргәкләр эченә күмелгән кызны күргәч, әллә нишләде Җаббаров. Гайрәте кызгану белән алмашынды. Тар, кысан чыланның тынчу һавасы тамакны өтә иде. Кыз да сискәнеп башын күтәрде һәм бөтен буена калкып торып басты. Шул арада Җаббаров аның гәүдәсен үсмер балалар гына кия торган саргылт күлмәген, калтыраган нечкә бармакларын күреп өлгерде. Җитмәсә шул мәлдә генә киштәләрдән идәнгә төргәге белән иске кәгазьләр кыйылды. Очты тузан, купты мәхшәр, Җаббаров ирексездән артка чигенергә мәҗбүр булды. Гафу итегез, диде ул. Гафу итегез, ишекләрне бутаганмын. Куркып чигенгәндә Җаббаров кызның тутырып ачылган зур күзләрен генә күреп өлгерде. Тукта, дип ялвара күзләр. Тик Әнәс бу күренештән айнырга көч таба алмыйча чыгып китте. Табигый урманнардан шәһәрдәге ясалма паркларны артыграк күргән Җаббаров хатын-кызларның да бөтен рәвешен китереп бизәнгән ясанганнарын яратарак төшә иде. Гәрчә рәссам булса да, ни өчендер табигый матурлык аңа ят иде. Хәерсез бала, иртән генә бәхетле идем бит, кәефемне бозды. Тернәкләнәм дигәндә генә аяк чалмакчы. Минем кайбер картиналарда җитешсезлек бар икән, заман гаепле. Акча да кирәк, акча да, җитми акча. Мин бит патша хисабына яшәгән рәссам түгел, үз көнемне үзем күрәм. Уңга чәчеләм, сулга чәчеләм, дуслар сыйлыйм, эшләр җайлыйм. Дан имеш, шөһрәт имеш. Берәүнең дә дан белән шөһрәттән качканы юк, һәммәсе дә шуңа омтыла. Ә миңа ярамый имеш. Мин кемнең хаталардан гали заты әле. Төкерәм акыл сатучыларга. Мин бу хатны укымадым, бетте, вәссәлам, дип тынычланмакчы булды Җаббаров. Икенче бүлек. Рәссамнар йортында аның борчуларын уртаклашырлык кеше юк иде. Хәер, Җаббаров эш серен дусларыннан да яшерде. Ул бары тик йөрәге һәм акылына гына таяна. Үзеңнән кала ни туганнарыңа, ни дусларыңа ышанмаска кирәк дип саны иде. Эш пошканда ул Мөнирә атлы хатынга барып утыргалый. Мөнирә аны көндез дә, төнлә дә көтә. Кайчан кермә, ачык йөз белән каршы алыр, тәмле теле белән сайрый-сайрый тиз-тиз генә табын әзерләп куяр иде. Хәйләкәр үзе, ир затын 1000 асыл җип белән бәйләр мөгаен. Хатын-кыз заты 40 яшьтә генә шулай остарып җитәдер. Мөнирәнең бу сагасын атлап керү белән бая Җаббаровны алҗыткан уй кичерешләр томандай иреп таралды. Оҗмах кебек бүлмәнең рәхәт тынлыгы сизелер-сизелмәс кенә күңелгә иңә башлады. Авыр тойгылардан кытылуына сөенеп, Әнәс шибәр хатынны кочагына алды. Шуны гына көткән Мөнирә ханымның кайнар иреннәре "Үләм, рәхәт" дип шылдады. Наз иркәләүләрдән йомшаган хатынны Җаббаров тупас кына читкә этәрде. Аныңча, ике кеше бер юлы рәхәтлектән тәм тапмаска, аларның берсе газаптан сыкранырга тиеш иде. Кыланма инде, атым, дип сырпаланган Мөнирәгә Җаббаров бар ачуын беркеде. Атың, менеп атланасың да урамнан чаптырып үтәсең. Ә халык йыгылып китеп сиңа карый. Сиңа түгел, шайтан алгыр, атыңа. Көннәрдән бер көнне ат үлә. Әйтик, үлеп үк бетми дияле, картая ди. Ә син бүтән атлар эзләргә керешәсең, чөнки сез хатыннар, шәп ирләр, дәрәҗәле ирләр, муеннарына атландырып йөртә торган ирләр яратасыз. Безнең киләчәктә тамчы да кайгыгыз юк. Шу тузынма, атым, дип шыркылдады Мөнирә ханым. Аңа күңелле иде. Син салмыш, син исерек. Мин айнык, Мөнирә. Бүген минем исемемә тап төшерергә омтылдылар. Ә син беләсеңме, тугач та балага бирелгән исем кушамат кына.
Әйе, кушамат. Шын исемне кешегә аннан соң үскәч тағалар. Тақмыйлар, бирәләр. Кешеләр арасында бар кушамат йөртүчеләр, бар исем яулаучылар. Мин үземне икенче төркемдә дип исәпли идем. Теге кызый яндырмакчы була, бәлки юкка гына кыйналамдыр. Кимсең әле ул? Тышкан да бит кибәнгә сине тураклап бетерәм дип гайрәт шәшкән ди. Сөйлә, я, шуннан ни, тураклаган диме Әнәс? Мөнирәдән курыккан ди. Фу, тупас. Кил әле, кысып кочаклыйм да эретим Гырбиянымны. Юмакайланма, кит әле. Жаббаров ыңгырашып куллары белән башын урап тотты. Хәзер аның җанына бер генә җирдә дә тынгы юк. Аны туктаусыз Асылованың хаты эзәрлекле иде. Абау, кыргый, бүген нинди чебен тешләде сине? Алтын путалысымы, кызылымы? Жаббаров җавап бирмәде. Бүген син әллә нинди Әнәс, диде хуҗабикә иреннәрен турсайтып. Мыскыл итүеңне ташла инде зинһар. Урын җәйимме? Җәймә, суынмасын. Мин кунарга калмыйм, эш күп. Башка чакта иркәләрмен. Кәеф бар чакта. Үпкәләмичә генә озат. Китмә инде җаным, куна кал. Булмый. Жаббаров шикәр ярата иде. Остаханәсендә ул шикәрдән башка ашамлык әйберләре тотмады да. Иҗат белән тәмам онытылып исергәндә дә аның авызында шул баллы ризык булыр иде. Тирә-юндәге матурлык та шикәр суырганда гына җанга сеңеп, Жаббаровны рәсем белән җенләндерде бугай. Югыйсә ул сәнгатьтән шактый читтә йөрер, я җир сөрер, я ат карар иде. 9-10 яшьләр чамасындагы малай әнисенә ияреп кибеткә барган иде. Кибетче апа әҗәл даруы урынына дип кенә аның әнисенә шикәр үлчәп бирде. Моны кая яшерер икән әни, дип кыбырсынды малай. Инде ак тиргәк чыландагы сандык төбенә кереп урнашкач, чыдар хәле калмады. Хит берсен генә алып суырасы килде. Әнисенең таук та чүпләп бетермәслек эшләрен ташлап, күршеләргә кереп китүен күргәч, Әнәс шалдыр-шылдыр китереп сандык өстендәге кыштабакларны, ләгәннәрне идәнгә алып куйды. Нәфис башта зур бер кисәк белән канәгатьләнер кебек тоелган иде. Икенче көнне ул тагын сырый башлады. Җаен табып, малай шикәр шакмакларын кесәсенә тутырды да тау башындагы аулак шишмә янына йөгерде. 3 улактан бәреп шишмә ага иде. Суга манып Әнәс шикәр суырды. Дөньяның иң рәхәт чагы иде бу. Моңарчы авыл өстенә караңгылык уптым илаһи тымырлып төшә сыман иде. Хәзер бөтенләй башкача икән. Алдан офык читләре матур апайларның бите сыман алсуланып кызара. Яшел кырлар өстенә соңгы нурларын сибеп, кояш китә, әрәмәлек ягында үзенең бәясен белеп кенә сандугач сайрап җибәрә. Бу күренешләрдән малайның йөрәге кысылып куя. Ул табигатьнең гүзәл манзарасыннан исәрләнеп шишмә буенда утыра. Сандык төбендә саба җилләре исә. Ичмасам җавап тотасы көннәре дә якынлаша. Әнкәсе ий тутырып кунаклар җыя. Бик кадерле әйберләрен табынга чыгарам дип бичара ана сандык капкачын күтәрсә, ак тиргәк буп-буш. Ул чакта Әнәсне сүкмәделәр. Аңа шикәр Әнәс дигән кушамат кына ябышып калды. Инде кушамат та Жаббаровның чабуыннан ычкынып бара иде. Кайсыдыр мәрхәмәтсезе аны яңартып, яна чабуга тагып җибәргән. Рәссамнар йортындагы стена газетасына карикатура ясап белгән иде. Имеш адәм кыяфәтендәге шикәр белән Жаббаров остаханәдә тарткалаша. Берсе әйтә, минем рәсем ди, икенчесе минеке ди. Кемнең иҗат җимеше бу? Диде тәне кызыша башлаган Әнәс. Ирек Сәлимов авызын йырып, Әлфия ясады диде. Шәп ләктергән малай. Син бит үзең шикәр урлашуым аркасында гына рәсем белән мавыктым дигән идең. Шуларны Әлфиягә сөйләгән идем, тәгәрәп көлә. Ахмак, диде Әнәс шаркылдаган дустына. Йыларга туры килмәгәе. Йә, кайнар баш, әлегә хәтле шаяртуларны күтәрә идең түгелме? Хәзер юк, мәгънәсен тапмыйм. Чөнки әсәрләрем премиягә тәкъдим ителгәч кенә тозсыз шаярта башладыгыз. Һәммәгез дә тырнак астыннан кирезли. Ирек стена газетасының редакторы аклана башлады. Мин синең талантыңа шикләнмим, Әнәс. Мин... Я җитәр. Йөрәкне үтмәс пычак белән җәрәхәтләдең дә, тегәр җипсез генә ямап азапланасың. Каны саркыган яраларга без инде күнеккәнбез, дип бүлдерде аны Әнәс. Әлфиеңә миннән ялкынлы сәлам тапшыр.
Ләкин бик ышынмасын, шуны да әйт. Гаҗәп хәтерле кыз икән Әлфия. 10 елдан соң таныган безне. Сез өчәү ди, безнең Алтынай ярында ял иттегез ди. Син Алтынайны онытмадыңмы? Хәтереңдәме? Бар ине, синең белән мине Хәбиб абый чакырды да, уланнар бүлмәдә генә бикләнеп ятсагыз, сездән рәтле сүрәтче чыкмас, авылларда йөреп кайтыгыз диде. Син генә кирләнгән булдың. Мәскәүдәге дустым ял итәргә дәшә дидең. Кышкә үзебез белән иярткән идек сине. Мин түгел, сез миңа ияргәнсездер, дип төзәтте Җаббаров. Я, без иярдек алайса. Хәтерлисеңме, без килеп төшкәндә кич иде. Кыры йорттагы өйдә кызлар аулагы уздыра. Моңлы итеп җырлаулары ачык тәрәзәдән урам якка ишетелә иде. Син, их, магнитофон булса дип өйнең нигезенә утырып тыңладың. Хәтерләмим, Ирек. Парижга сәяхәт дисәң, рәхим ит, онытмадым. Мәскәү артындагы ял йорты да истә, ә син һаман ниндидер Алтынай белән саташасың. Ил дөньяда әзмени андый авыллар. Әлфия өчен син тулы бер хәтирә, Әнәс. Харап икән. Безләргә нинди дәрәҗә, дип Җаббаров башын артка ташлап көләргә тотынды. Мәзәк, билләһи, мин мәзәкне кичерәм, Ирек. Әйдә, минем остаханәгә киттек. Шикәр кабып 5 йылдызлыны эчәбез. Кыстама, теләсәң Әлфияне чакыр. Әллә чакырмас, куркыр дисеңме? Хәзер тукта. Җаббаров канатланып чылан бүлмәсенең ишеген шакыды. Кичәге төсле бәреп кенә ачарга инде ярамый иде. Асилова иртәнге якта берәр сәгать эшләде дә авырып кайтып китте, диде тавышка йөгереп чыккан Мәликә ханым. Сөенче, сиңа хат биреп калдырды. Мә, укы. Җаббаров шикләнеп кенә конвертны ачты. Исәнме, Әнәс? Беренче хатыма җавабың я ачу булып, я шатлык булып күңелеңдә генә сакланадыр. Шулай да мин дөрес хат яздым дип уйлыйм. Кичә син дуамалланып архив ишеген ачтың да, күз алдымда иреп югалдың. Шын үзең түгел, шәүләң генә булды ахры. Сызлып алдыма төштең дә иредең. Нигә кирдең? Куркам мин синдәй сүзсез кешеләрдән. Ишетәсеңме, куркам. Әгәр теләсәң, мин сине күңелемдә йөрткән дөньямнан да сызып ташлыйм. Сагындырып, юксындырып яшәгән кешеләремне мин шунда җыя идем. Җыям да берәм-берәм барлап сөйләшеп йөрим. Ничек кадерле алар минем өчен. Кадерле булсам бәйләнмәс идең, җүнсез кыз. Матур сүзләреңнең төбендә мәкер ята. Син шагарга җай эзлисең. Син җиз йылан. Тик ашыкма, мин дә йылан аулаучы бит. Нишләтим бу бәйләнчекне? Җаббаров шулай да эшне кайдан башларга белми изгәләнә иде. Нишләтим, диде ул ирексездән Сәлимовны якасыннан селеккәләп. Әйтерсең, аны тотып селкегәч сорауына җавап табыла иде. Җибәр, диде ирек буылып. Дусмы син, дошманмы? Соңгысы да табышмак. Үсенә Җаббаров җан дустыннан ераклаша, ике арада әкрен генә упкын хасил була. Җайы туры килгәндә һәр икесе бер-берсенең йөрәгенә төбәп ук атудан да уялмый иде. Яза да яза, кәгазь генә түссен, диде Әнәс, хатны кисәкләргә йырткалап. Син ачуланма, ширепләреңне кыймадым бит. Киңәш бир, Әлфиянең эзәрлекләвеннән ничек кытылыйм? Чебен дулап тәрәзә ватмаса да, безелдәве эшне пошыра. Очрашып аңлашыгыз. Хәзер үк адресын алам да өенә барам. Ала канатларны вакытында имгәтүең хәерле. Таксида барганда Әнәснең гайрәте сүрелә төште. Әлбәттә, көрәштә ул көчле иде. Иҗатына комачау ясап йөргән артык җаннарны җиңел генә читкә дә алып ташлый белә. Әгәр бөҗәк синең аягыңны тешләп, эшеңне бүлә дисәләр, шул бәләкәчне дә үлән арасыннан эзләп табып сытар иде. Тик хыялый җүләр кыз бөҗәк түгел. Эшне бозып куймасын тагын. Әнә ирек сыман ахмаклар шуны көтеп кенә тора. Иң куркынычы төркем. Төркем оешса, күсәге белән уңлы-суллы селтәнә башлый. Шуннан исән имин кытылырмын диме. Кешеләр гомер бакый сафтан алга чыгучыларны итәк чабуыннан тотып артка сөйрәгән. Ләкин бит аң һәр кешедә дә бер үк дәрәҗәдә үсмәгән. Кемдәдер ул биек эшләргә, дөнья белән идарә итүгә яраксыз. Талант та төрле-төрле. Туганда ук җанга салынганы тик синеке, һәм киресе Ходай Тәгаләдән теләнеп, ялварып алынганы 7 кат тиреңне агызып табылганы була.
Жапбаров соңгы төр талантлардан курка. Алар бик әрсез, бик ялагай халык. Ишектән итеп чыгарсаң, тәрәзәдән керәләр. Әлфия дә шулар ише бугай. Ишекне көттереп кенә чәчләре тузгыган кыяфәтсез бер ханым ачты. Йөриләр шунда, дип мыгырданды ул, әнәсне эшкә уздырып. Синең хәсрәтең бар димиләр шул. Рамил, эшнән килгән, чык. Хәсрәтең бар димиләр. Барысы да безнең килен төсле ваемсыз бәндәләр. Әнкәй, сабыр ит, зинһар, табылыр бәләкәшең дип сөйләнә алгы бүлмәдән бер ир чыкты. Кайгылы чагыбыз туган, үпкәләмә. Әнкәемнең сыры колагы идән чыгып качты әле. Урам ярата иде бахыр. Сез килмешәкләр гаибе. Һаман баламны каккалап суккалап тордыгыз. Сезгә аның исе ошамый иде. Ә бит мин аңа француз духи гына сөртеп йоклата идем, дип мыгырданды кыяфәтсез ханым. Ирекнең ялгыш адрес бирүенә тамчы да шиге калмаган Жапбаров кире борылмакчы иде, шибәр хуҗа аны җиңеннән эләктереп алды. Сиңа ишегеңне дерматин белән тышлатырга кирәктерәйме? Тышлату бәясе 5000 тәңкә. Материал бездән. Мәшебез табылуга барырмын. Адресыңны калдыр. Юк, диде Әнәс ашыгып. Минем ишегем булай да шәп тышланган. Адресны бутаганмын ахры, гафу. Әлфия биредә яши дигәннәр иде. Әйе, ул монда яши. Әнкәй, безнең Әлфия кайда икән? Хатыныңның кая йөргәнен дә белмәгәч, нинди ирсең син? Алайса хушыгыз, диде Жапбаров капыл гына. Мин барыбер ялгыш кергәнмен. Ишегегездән суык үтәр, тышлатыгыз, дип кычкырып калды аның артыннан Әлфиянең ире. Акча бирәне, дип мыгырданды Әнәс. Теге кызый да шәп, кемнәр белән бәйләнгән? Ире акча кайырып байый. Кайнанасы мәше белән җинләнә. Шит ятларны тәнкыйтьләргә бик остарган, үзенекеләрне күрми. Жапбаров кайту белән Әлфиягә кыска гына җавап хаты әмәлләп ташлады. Кыя башындагы бөркеткә тау астыннан кизәнмиләр, сеңлем. Мылтык төзиләр. Син ата беләсеңме? Төз атасыңмы? Юкса бездә ядрәсе ташка бәрелеп уалган тәнкыйтьчеләр күп булды. Яшьләр иде алар, әтәчләр сыман иде. Канатларын юкка барга шапылдатып иртә йон кыйдылар. Син шулардан гыйбрәт ал, сеңлем. Башта сиңа хәтле сөйләнгән сүзләргә колак сал. Сиңа хәтле йөрелгән сукмаклардан йөре. Файдасы тияр шәт иншалла. Заманасы бит каһәр. Сак кыланырга куша. Син яшь әле, тәҗрибәсез дигәндәй. Жапбаров күзләрен йомып хатның соңгы юлларын кабатлады. Заманасы бит каһәр. Сак кыланырга куша. Син яшь әле, тәҗрибәсез дигәндәй. Хәер, бу кисәтүләре үзенә дә кагыла бугай. Аңа да сакланырга кирәк. Әлфия белән мөнәсәбәтләрне рәтләмәсә, аны да бит Камил фаҗигасы көтә. Камилнең аерылган хатыны әнә нинди итлек эшләп ташлады. Тырнак белән дә чиртмәгән ире өстеннән ул мине кыйный иде дип комиссиягә барып әйтүгә егет премиясез калды. Хәзер әлеге хатын ирем сабыр, акыллы иде, юри генә эләкләштем дисә дә, Камил лауреатлар исемлегенә бүтән эләкмәячәк. Жапбаров өйләнеп аерылган буйдак. Иртә кич ялгыз, суыткычында баллы шәрәп, тәмле конфет тота. Чакырасың да күңелле генә гәп куертып җибәрәсең. Хатын кызның күңелен иретергә күпме кирәксең инде. Жапбаров бүлмәсендә әрле-бирле йөренеп план кырды. План ни кадәр мауктыргыч булса да, Әнәснең Әлфия белән аулакта икәүдән икәү генә каласы килми иде. 3нче мәртәбә аның аша туңдырып, ишетеп боз дөньясы шаулап узды. Аннан кытылу юк иде. Ул гасабиланды, әрнеде, ләкин шушы мөшкел хәлен үзе үк күрмәмешкә белмәмешкә салынды. Беренче тапкыр аны рәсеме Пионер журналында басылып чыккач, классташлары кыерсыткан иде. Китапханәдәге бөтен журналларны актарып, Әнәснекенә охшаган табигать күренешен эзләделәр. Малай дер калтырап моның азагын көтте. Югыйсә ул һич гаепсез иде, ләкин күчермәдем диергә нишләптер теле әйләнмәде. Ярый әле әдәбият укытучысы журналны дәрескә алып кереп, балалар, таныйсызмы, Жапбаров безнең рухия шишмәсен ничек оста итеп сурәткә төшергән дип әйтте. Ләкин классташлары аның сәләтенә барыбер ышанмады. Күчергән тамгасы алар күңелендә мәңгегә ягылып калды. Моңарчы малай белән яшерен мәхәббәт хатлары язышкан Наилә дә яшь рәссамны аңламыйча интектерде. Әнәс үз дигәненә ышандыра алмагач, караңгыда сагалап торып кызны бер тукмады. Икенче вакыйга да күңелсез.
Bir көнне аны местком председателе чакырып алды. Син остахана сорап гариза биргән идең. Рәхим итеп бүген үк әйберләреңне ташып куй. Хәбиб аганыкы бушый диде. Ул кая китә диде Жапбаров нидер сизенеп. Китмей, аңа яңа йортта бирәбез. Ничек инде яңадан? Аңа яңасы, миңа кеше сәләмәсеме? Бу нинди баш-баштаклык, Местком председателе өнсез калды. Яшь талантларны юри мыскыл итүегездер дип аның сайын катырак бәрелде Әнәс. Мин югарыга жалобы язачакмын. Бирегез яңасын. Кирәкми миңа иске мыскы. Аял Жапбаров, Хәбиб ага сиңа җил яңгыр тидертмәде. Остазың лабаса дип председатель юкка гына Әнәсне уялтып маташты. Жапбаров отыры үртәлеп китте. Остаз имеш. Остазлар беренче чиратта шәкертен кайгыртырга тиеш. Жапбаров кыйрык чәнчеп ары бире чапкалаганчы, остаханәнең яңасын Хәбиб агага бирделәр. Тешне кысып иске урынга күчүдән башка әмәл юк иде. Шунда ул остазның хатыны Рәүфә ханымны очратты. Рәүфә ханым зур-зур кәгазь төргәкләрне бер өемгә җыйнап йөри иде. Әнәсне газиз баласыдай күреп, сөенеп каршылады. Саумы бәгыр җимешем, саумы. Хәбиб абзагызның балалары кебек бит сез, кадерлеләрем. Саумысыз, дип салкын гына күреште Жапбаров. Әле сез һаман әйберләрегезне ташымагансыз икән. Миңа тынычлап эшләргә кирәк иде. Шулай дисеңме, балам? Хәбиб абзагыз авырыбрак тора бит әле, салкын тидергән. Ачуланмасаң, бер-ике көнгә бу төргәкләр синдә калсын әле, балам. Тотып кайтырга кулларымның егәре юк. Әйдә калсын, дип мыгырданды Жапбаров. Рәүфә ханым 2 көн үтеп күренмәгәч, аларны типкәли коридорга чыгарып атты. Шуның белән жан ачуларын басарга иде исәбе. Төргәкләр аякланган сыман коридордан сәгать эчендә югалып та өлгерде. Серле югалу иде бу. Чөнки Рәүфә ханымда рәсем кайгысы түгел иде. Көне-төне шифаханәдә ирен саклады. Җыештыручы хатында тирә күршеләрдә коридорда нәрсә аунап ятканын белмичә калганнар иде. Әнәс мөгаен берәрсе үзләштергәндер әле дип шикләнде. Бу уй еллар узган сайын үсә барды. Хәбиб абзый үлгәч, Нур 4 картина төгәлләп ташлады. Һәр берсендә остазларының кулы сизелә иде. Картиналарны үтереп мактадылар. Моңарчы ватык арба сыман шыңгырдап йөргән автор турында егет җигелеп эшләгән диештеләр. Жапбаров кына мактарга ашыкмады. Ул түземсезлек белән капчыктагы безнең тишеп чыгуын көтте. Вакытында тотылмаган каракмыни? Күршедә генә хәйләкәр төлке яшәп ятуын кем белгән? Әйтәм, аны остазларын күмгәч тә иерелеп рәссамнар йортына барган егетләргә кушылмады Нур. Остаханәсенә йөгерде. Аклануы да бер катлы иде. Янәсе укытучының үлеменә ялгызыгына кайгырмакчы була. Кайгыра пычагым. Урланган төргәкләрне тизрәк сүтә башлагандыр. Син тиле, рәнҗеш ташын үз башыңа бәргәнеңне аңлап, үрле-кырлы сикеренәсең дә туктыйсың. Чөнки Нур тотылмаган шыма карак. Бар, берәрсенә сөйләп кара. Мин коридорга чыгарып ташлаган картиналар ул дип әйт. Нурны түгел, үзеңне җавапка тартырлар. Алай да кыбырсып йөри торгач, Әнәс Нурның кылларын чиертеп караган иде. Теге картиналарны син узак эшләдеңме? Диде Жапбаров бер вакыт дустының күзләренә карап. Бер селтәнүдә, диде Нур шаяртып. Жапбаров бик текәлеп караса да, аның күзләрендә оят әсәре сизелмәде. Чынлап сорыйм, узак шиләндеңме? Мин вакытны тыймадым, дус. Бийек әсәрләр тудырганда без аның белән исәпләшмибез икән. Сәгатьләрнең телен кирегә бурабыз да, дөньяда санаулы гомер барын онытабыз. Илле рәхәт була. Шибәр хатыннардан илһам алгансыңдыр әле. Үз хатынымны яратам шул мин, Әнәс. Хатын шәп минем. Жапбаров тәки егетнең телен ачтыра алмады. Нурның килделе-киттеле җаваплары аның шиген аздырып кына җибәрде. 2 дус ачуланышып аерылыштылар. Нәрсә сәер сорауларың белән каныктың? Аптыратма әле, дип кычкырды Нур. Иреләнмә, егет, 7 бабаңны хәтерләүең бар, дип янады Әнәс. Кая ул 7 бабаларны хәтерләтү? Әнә алар урлашып дан алырга җыенган әдәм актыклары Жапбаровның үзенә каршы чыкты. Җыеп урам әнчекләренә хәтле өстерәләр. Әнәс Жапбаров алардан котылырга азапланган сыман башын мендәр белән каплады. Нәфрәт һәм ачу аны тәмам мингрәткән иде.
Ул өзлексез шылтыраган телефон тавышында ишетмәде. Ишеткәч, хәлсез бармаклары теләр-теләмәс кенә трубкага үрелде. Алло, әти? Кызым, Жапбаровның күз аллары яктырды. Кызым, диде ул сөенеп. Тизрәк эндәшеп калмаса, соңарыр төсле иде. Әти, шул тиклем кычкырма инде. Яңа уяндың мәллә? Чыбык очындагы тавыш әнәснең елыйсын китерә иде. Дөньяда аның фәрештәләргә тиңләшерлек гөнаһсыз баласы бар бит әле. Рәхмәт, кызым, рәхмәт яусын сиңа. Нишләп миңа рәхмәт укыйсың, әти? Шылтыратуыңа, кызым. Миңа акча кирәк, әти. Жапбаровның гөлт итеп кабынган шатлыгын акча сүзе дә сүндерә алмады. Бу минутларда аңа көнләшүләрдән азат, эчкерсез жан белән сөйләшүе кыйммәт иде. Чөнки аның тизрәк мәкерле уйлардан котыласы һәм кызы төсле саф күңелле бала булып каласы килә иде. Нәрсәгә ул, кызым? Диде әти кеше йомшак кына. Иртәгә әнинең туган көне, бүләк хәстәрлим. Аның сәламәтлеге ничек соң? Шәп, диссертация яза. Юкка киттең син бездән, әти. 2 тәкә башы бер казанга сыймый шул. Нинди тәкә ул, әти? Әнкәңне әйтәм. Мин хатын кызгына түгел, шәхес тә дияргә ярата иде. Минем ни катнашым барсың монда? Синеңме? Син, кызым, 2 шәхеснең баласы була алмыйдың. Әнкәңне гаеплә. Ярар, өйрәтмә, әти. Әнкәңә әйт, 3 елдан алимент срогы тула. Диссертациясын кимерер. Яныңда аждаһа кебек жуылдап, минем белән телләшергә өйрәтәме? Сине ул тапса да, мин багам Ләйлә. Вакланма, әти. Их, кызым, кызым. Дөнья сиңа иреп тутырган шар төсле кызык, гади, аңлайышлы. Я, кил, акча кирәк дисең бит. Төнне Әнәс йокысыз уздырды. Әлегә хәтле ул дала атыдай ирекле һәм бәйсез иде. Кинәт аңа тышау салдылар. Кинәт аны кыл итүче мәрхәмәтсез хуҗа табылды. Аңлашырга, ачыкларга дип үрсәләнә көчкә таң аттырды Жапбаров. Рәссамнар йортына ул билгеле бер вакытта гына барып йөри иде. Тик бу юлы режим саклап торуны һәлакәт санады. Хәтта әле гадәткә кергән кофе ичүне дә артык күрде. Ул ашыга, бер тиенгә тинәлгән уй кичерешләрем шишелеп, җилгә таралмасын дип кыбырсый иде. Югыйсә, кая чабасың дип буш коридорда тәмәке пыскытучы иректән башка аны берәү дә көтмәгән икән. Әлфия мондамы? Диде Әнәс архив ишегенә ымлап. Закламый килер. Син стена газетасын кара. Бездән дә көләләр, дус. Укы. Кичәге шикәр карикатурасыннан җилләр искән иде. Аны кисеп алганнар да урынына тузга язмаган хәбәрләр шәпәп куйганнар. Имеш Казанның Бауман һәм Идел буе районнарына Ирек Сәлимовның 2 томлык китабына подписка бирелде. Шушы подписканы алмас өчен алар арасында ярыш бара. Ярышта җиңүчегә Сәлимов китаплары биреләчәк. Районнар беренчелекне алырга ашыкмыйлар. Син үзеңнән үзең көлгәнсең, Ирек. Шаяртасыңмы? Ташла, миңа ишләр кирәкми. Синең күңелне күрәм дип мин тагын. Алар яныннан тавышсыз тынсыз гына Әлфия узып бара иде. Жапбаров дәшәргәме әллә Ирек ышыгында мыштым гына басып калыргамы икәнен белмичә икеләнеп торды. Бу юлы Әлфия тузанлы чыландагы карашкыга бөтенләй охшамаган иде. Асилова, Әнәс батырлыгын җыеп кызга эндәште. Эндәшүе дә гади генә түгел, боеру төсендәрәк яңгырады. Әлфия мөгаен бу очрашуны көтмәгәндер, тигез урында серлегә язды. Ирекнең үз юлына китеп баруын күреп, ул гаҗәпләнеп Әнәскә: "Минме?" диде. "Сез, әйе, сез", диде Жапбаров, "сезгә басым ясап". Яшь ханымның юаш кыяфәте аңа көч өсти иде. Бу бичараны юкка гына туктатмадым микән? Ул минем аяк астында туфрак булырга әзер ич, дип масайды Жапбаров. "Йомышыгыз бармы?" диде Әлфия кыю гына. Ул инде үзен кулга алып өлгергән иде. "Мин Әнәс Жапбаров", диде рәссам ирегенә. Әйтерсең, исеменең кыдрәте бар иде. Һәр хәлдә ул исемен тәмләп, айрым бер тантана белән әйтергә ярата иде. "Беләм", диде Асилова. "Ни йомыш? Сизәсезме, безнең мөнәсәбәтләр катлауланды бит әле. Сез инәдән дөя ясыйсыз түгелме?" "Әйе, минем хатам. Хатам төзәт алмаслык, иптәш Жапбаров. Мин ялгышканмын." "Ничек ялгышкансың?" диде Әнәс, сингә күчүендә сизмәстән. "Сезне эзләп ялгышканмын.
Теге көнне архив ишегендә күргәч үк аңладым. Хатларымның көчсезлеген дә, сүзләремнең ташка сибелүен дә аңладым. 10 ел күңелеңдә йөрткән кешеңнән шулай тиз бизәләрмени? Дип мыскыллап көлде Жаббаров. Кызның җиңелүен күрү аңа рәхәтлек бирә иде. Ләкин минем фикрем әле дә үзгәрми, диде Әлфия. Кем кытырта сине, Асылова? Жаббаров ачуыннан булыр дәрәҗәгә җитте. Әтрәгәләм нурлар, ирекләрме? Нишләп дусларыгызга яла ягасыз, Жаббаров, дип рәнҗеде Әлфия. Алар сезнең хакта чат сайын гайбәт сатып йөрмилә баса. Шулай да сез ялгыз. Бәлкем тирәгездә йөзләгән кеше чуаладыр. Йөзләгән кеше хатлар язадыр. Тик сез барыбер ялгыз. Җаныгыз белән тәнегезне ниндидер саклагыч кабыкка төргәнсез дә, үз-үзегездән канәгать булып яшисез. Сезне уятырга куркыныч. Әлфиянең сүзләрендә хаклык тапса да, сер бирергә ашыкмады Әнәс. Минем рәсемнәрем, иң тугры дусларым, иптәшләрем, Асылова. Ышандырмагыз, Әнәс. Миллионнар таныган рәссамны син ялгыз дия алмыйсың. Мине халык кабул итә. Димәк, ялгыз түгелмен. Рәсемнәрегез генә ялгыз түгел, ә үзегез дем ятим. Чөнки барысыннан да йөз чиергәнсез. Бусы артык, бусы Әнәсне кимсетерлек ялган иде. Шамалап яме, диде Жаббаров бүртенеп. Ә үзе шама җибенең өчен югалтып бара иде. Әгәр каршында ир-ат басып торса, мөгаен якасыннан ләктереп алган булыр иде. Синең белән кызый минем уртак эшем юк, диде ул кулын селтәп. Я, сау бул. Китмәгез, Әнәс, сезнең сүзегез бетмәде ишәле. Бетте. Аңлашуны дәвам итәргә мөмкин, әлбәттә, тик моның өчен түбәндә калмаска минем биеклеккә күтәрелергә кирәк. Юк, сезнең ул биеклектә башыгыз әйләнмәсен. Тишегез җиргә, Әнәс. Минем сезне бик коткарасым килә. Башта иреңне коткар, Дирматин ишекләргә кысылмасын, дип кычкырды Жаббаров. Кычкырды да телен аркылы тешләрдәй булып йөзен чытты. Ләкин хатасын төзәтергә соң иде инде. Мәкерле сүзләр ук сыман атылып Әлфиянең йөрәгенә кадалган иде. Нигә сез, диде Әлфия газапланып, сез Рамилне мыскыллыйсыз. Ул минем өчен тырыша, дәвалау өчен, дарулар өчен. Я, Ходаем, бүтән бармаячак ул. Йыгылып үлсәм дә җибәрмәячәкмен мин аны. Хушыгыз, Әнәс Жаббаров, хушыгыз. Асылова йөгереп китеп баргач та, Жаббаров бер урында озак таптанып торды. Өченче бүлек. Жаббаров тирә күршеләре белән аралашудан гел тыелып яшәде. Авылның күркәм гадәтләрен шәһәргә ияртеп килмәгән иде ул. Әдәпле генә исәнләшер дә бүлмәсенә кереп бикләнер иде. Бу юлы Фәррах картның урталай бөгелеп баскычтан менүен күргәч, туктамыйча булдыра алмады. Чөнки үзенең дә гәүдәсе таш аскан сыман авыр иде. Бу авырлыкны берәрсе белән бүлешергә кирәк. Яртысын кем җилкәсенә аударырга? Фәррах карткамы, әллә Камилә карчыккамы, барбер иде. Ни хәл, Фәррах Хазиевич, нишләп акрын менәсең? Икенче аягыңны ташый бит. Син икән күрше. Рәхмәт. Хазиевич дип зурлап дәшәсең, рәхмәт. Простой эшчене шулай олыларга кирәк, олан. Фәррах карт бераз кызмаша иде. Эшми эшкәч, сез шаярта башлыйсыз икән, Фәррах Хазиевич. Менә син сүрәтче инде. Эшемне бушатыйм әле, аш ишегеңне. Фәррах карт я кертмәс дигәндәй, Әнәсне ишеккә китереп кысты. Вакыт ягы тар бит, дип сукрана Жаббаров теләр-теләмәс кенә күршесен эшкә уздырды. Кешеләрне ул бусага төбеннән ирак үткәрергә яратмый. Йомышларын аяк өсте генә юллата иде. Кухняга кер, абзый, залда эшләнәсе әйберләрем аунап ята, диде ул, үтә кунакчыллык күрсәтеп. Шушында гына утырам, пәриемә кухнәң, диде Фәррах карт, ишек төбенә үк шүгәләп. Минем йөрәгем яна. Утсыз төтенсез яна, туганкай. Жаббаров мыш-мыш елаган картны киләп җайлап торгызырга маташты. Тимә, олан, дип тартылды Фәррах абзый һәм тагында ныграк почмакка йылышты. Әнәскә ул әтисен искә төшерә иде. Ни хикмәттер, әтисе 100 грамм төшерсә, сарай артына качып мыштым гына йылар иде. Сәламәт, таза ир инде югыйсә, урталай бөгеп тимер сындырырлык көчле иде. Бер көнне малай үзе генә белеп, үзе генә җанында сакларга тиешле серне әнисенә җиткерде. Әни,
Бер кызык күрәсең киләме? Анда әти елый. Кит ялганчы, диде әнисе ышанмыйча. Әйдә кара. Ирен ярамаган эш өстендә тоттымыни, әнисе сарай шитеннән генә акырып салды. Уятсыз, җир бит. Майыңа чыдаша алмыйсыңмы? Их, улым, диде әтисе. Их, улым, таш бәгыр. Ярый инде анаң, эт кайышы. Ә син кемне үстерәм мине? Жаббаров шул чактагы хыянәтен хәтерләп, ирләр нигә елый, Фәррах абзый, дип сорады. Шатлыктанмы? Тормышларының бөтенлегеннәнме? Әллә аракы гына елатамы? Заманында мин әтине рәнҗеттем, Фәррах абзый. Шуңа сорауым иде. Муллыкта яшәдек без, аш ялангач түгел идек. Әтине әйтәм, алдында кыштабак ит булыр иде. Ә ул елады. Гел яшеренеп елады. Кибәк баш син, олан. Анаңның җылысы җитмәгән аңа. Сәбәпсезгә яшь кыялар димени. Алайса сәбәпсезгә яшь кыймыйлар дисең. Син хаклы, безнең әни кырыс иде. Ул миңа улым дип тә сирәк дәшә иде. Менә синең ни хәсрәтең бар? Рәсемең мактау тактасында, 2 бүлмәле фатирда яшисең. Сиңа ни җитми? Башлап җибәр 1001 кичә әкиятенең беренче битен. Син дә эт ияртеп кайттың, Жаббаров. Әнә ул ишек катындагы пычмакка да риза. Аңа хәзер зарын тыңлаучы, башыннан сыйпап юатучы җылы куллар гына кирәк. Әгәр мин дә шулай ук эт көненә төшсәм, һәм кемдер мине кызганып өенә алып керсә, Фәррах белән без икебез дә урам этләрелә баса. Шыңшып өргән булабыз, зарланышабыз. Әйдә инде, Фәррах абзый, башла. Нәстәсен башлыйсың аның? Очланган инде ул. Һәм әкият тә түгел, син улан бутама. Гыйбрәт бик беләсең килсә. Алама гыйбрәт. Моннан 18 ел элек япь-яшь кызга өйләнде Фәррах абзаң. Шибәр дә, шая да, кычыткан төсле чага да иде Хәдичәм. Атна дигәндә карт хатыннан айыртып куенга да керде. Шылтын-мылтын чыгармыйча 9 ай гына яшәде бу минем белән. Малай тугач, сиртмә кыйрык сансызга әйләнде. Тикмәгә дә миңа бәйләнә, тел узайта. Ана бүремени балага якын китерми, арбасына якынлашсам, разбуй салып кычкыра башлады. Түздем дә тотып ярдым сайысканны. Имгәтмәдем, кәнишне. Ярата идем тәре баганасын. Тотып 3 мәртәбә селеккәнмендер. Ирем кул күтәрә дип әниләренә тайган бу. Шакырдым, ялындым, тезләндем, кайтмады. Балам, нарасыем жәл иде. Ай жәл иде. Әлимәнттән тышта акча илтә идем. Хезмәт хакым артсын дип төннәр калып эшли идем. Кая ул иренүләр, олан. Бүген малайга 18 яшь тулды. Әлимин тә түләү бетте дигән сүз бит инде бу. Хәйбәт кәштүн шалбар сатып алдым Иршат улыма. Йомарлап кесәсенә акча тыктым, мәйтәм сөенеш булыр. Киттем буларга. Озак ашмадылар. Бәйрәм итәләр иде. Шакый тәки аштырдым бит. Үй тулы халык. Бийләр, җырлыйлар, көләләр. Миңа ни исәп, ни сан, атамы мин, шабатамы белүче дә юк. Алайда улымны ымлап кына яныма чакырдым. Мә Иршат улым, миннән бүләк сиңа дип кешелеккә генә киярсең дим. Малай шатыр-шатыр китереп тиргәкне сүтте дә, кәштүн шалбарны тартып чыгарды. Кулына утлы кисәү тоттырдым мени. Кадерле әйберләремне кинәт йөземә бәрде бу. Картлаш, үзең ки! Джинсылык акча жәлләдеңмени, саран, дип бакыруына әнкәсе йөгереп килде. Улымның кәйфен бозмасаң, диде әнисе бәбәкләрен акайтып. Безнең өйгә сукмагыңны оныт инде. Малай үсте хәзер, синең тиеннәреңә мохтаҗлыгы юк. Гомумән ул синең балаң да түгел әле. Нәстә, дидем, үз кылагыма үзем ышанмыйча. Нәстә дисең? Бар туу таныклыгыңны апчык, ди хатыным Иршатка. Анда баланың атасы Садри. Чынлап та Садриевич дип язылган иде. Күзләрем алдашмады. Садриевич иде. Йөрәгем лап итеп табаныма төшеп чумды. Малайың белән сөйләштеңме? Анысы нәрсә ди? Мине бүлмәгез, үземә үзем хуҗа ди. Пашпортыма Әлишкәнең әтисе исемен яздыртам ди, мәнсез. Син күрше әкият дип көләсең, сиңа кызык. Ә миңа кызганыч.
Акча жәл түгел, башы сау сәләмәт иргә мал табуы ни тора. Ғәрлеге үтерә. Жапбаров шын күңелдән борчылып картка киңәш бирергә уйлады. Судка гариза яз, энәсеннән җибенә хәтле теркә. Мин шаһитлыкка риза. Әкрен ылан, кешеләр ишетмәсен. Яхшы авыздан нинди яман сүз бу. Сүрәтләр сыза бит ул.